Бу Алтын Урда тамгасы монда. Аның исеме бар, терминдер бар. Ну, бар. Менә уртасында бу Чингис хан тәңкәсе. Бу. Әй, менә вот шундый булган. Чингис хан тәңкәсе. Уйгур язулы. Уйгур язулы. Безнең тәңкә. Мисырда там Деньги шул тәңкәдән киткән. Беренче тәңкәләр барлыкка. Деньги тәңкәдән. Һәркемнең дә татар тарихына кагылуын теләдек, әйме? Менә тәңкәләр шундый булган, бабаларыбыз шундый акча белән кулланган. Белсеннәр ди тарихыбызны дигән омтылыш белән дип әйтик инде. Бәйсез музей һәм бу безнең э, шәхси инициатива буларак ачылды. Һәм беренче чиратта тарихыбызны күрсәтер өчен. Акчалар ул бик мөһим әйбер ни тарихны өйрәнгәндә. Безнең татар тарихында бик күп кулъязмалар бит юкка чыккан, э, янган. Ә акчалар теге хәзинәләр җир астына күмелгән, аларны э, һаман табып торалар. Әле менә күптән түгел генә, ничәдер еллар элек, 7-8 ел элекме, Әтнәдә тапканнар иде ике хәзинә. Ну, анда бик зур бай хәзинә түгел, шунда 27 э, көмеш. Менә шулай ук теге 15 гасыр башы. Э, ул гомумән менә бу шушы җиргә, шушы безнең тарихка яңа бер ни исти, мәгълүмат. Алла бирса, бу киләчәктә әле Зур бер музейга әйләнер дип уйлыйм мин. Тәңкә, акча ул барыбер дәүләтчелек билгесе һәм дә татарның да үз акчасы булган. Һәм без аның белән горурлана алабыз. Безнең тарихыбыз биек, тарихыбыз бик матур. Һәм татар акчасы музее беренче чиратта татарларда шул минем милләтемнең дә акчасы булган, минем милләтемнең акчасы бар һәм мин аны кагыла алам, мин аны тотына алам һәм мин үземнең халкымны, тарихымны яратам дигән Шундый хисләр тудырсын иде. Татар халкы һәрвакыт шәһәр төзегән. Ә шәһәр сәүдәсез, акчасыз, кәрвәнсез дип әйтергә ул тормыш булмый. Без әйтелә менә безнең кыргый халык, варвары, дикари дип күп әйтелә торганнары. Э, безләрнең цивилизациядә өлешләре юк дип. Ләкин бөтен Евразияне караганда бу татар халкының Булган шәһәрләре бер 300 дән артык урынны чыгарга була. Төрк каганлыгы, әле гуннарның да шәһәрләре булган. Петр I кадәр Алтын Урданың акчасының системасы э, Россиядә дә йөри, Европага да барып җитә һәм башка җирләргә. Менә без Казан ханлыкны бераз мактап җибәрәбез дә, арттырып та җибәрәбез. Дөресен әйткәндә, Казан ханлыгының үзенең акчасы булмаган. Алтын Урда акчасы йөрегән 15 гасырда, 16-нчының башында. Ләкин соңрак Мәскәүнең системасы акчасында күчә башлый. Шуның өчен безнең бер Казанны яулап алуның сәбәбе экономика, акча булмаган үзебезнең Казанда. Безнең э, коллекциядә э, иң борынгы э, тәңкә, ул менә 8 гасыр бер тәңкәсе бар. Ну, гомумән, монда ну, төрле чорлар тәңкәләре бар. Вот, анда Алтын Урда, Казан ханлыгы, Болгар чоры. Һәм ну, төрле илләрнең э, акчалары да. Барысы да э, якынча 300 э, тәңкә тирәсе. Шуның арасында ну, Алтын Урда татар тәңкәләре ну, берәр 100 данә бардыр инде.